Бейік Ватан соғышы шыратылдағыларының да үзәгіне өтіп кенә қалмады. Әбирдәге бар хезмәт бала шағалар, хатын кызлар һәм әби бабайлар җилкәсенә төште. Рәшидә дә ул чордагы яшьтәшләре кебек 14 яшеннән басуга эшкә йөри башлый. Әтисенең сугышка киткән көнен яхшы хәтерләй Рәшидә апа. Авыл башына хәтле озата бара ул аны. Әткәйләр борчак шаба бирак басуларда инде. Безнең басулар бик тирәк инделәр. Председатель Кашабабый килде. Мин кирне убытырып, тек мушакырган кырдан убытырып, калмыйга төшүп чыкайым дип йөридем. Кашабабый килде. Әтеңнәр китә бүген. Күкәйләрен, буса күкәйләрен пешертереп, шәйләрен куеп бер, хәзер кайтып китәләр басудан эштән. Хәзер китәләр бүген диде. Менә шул көннәр минем хәтеремдә. Авыр сугыш елларын ничек тә үткәреп җибәрәләр алар. Ул вакыттагы интегүләрен, авырлыкларны сөйләп кенә бетерә алмый Рәшидә Хәлилова. Әле бүген дә ул көннәрне күз яшьләрсез генә искә ала алмый тыл ветераны. Ниһаять зарыгып көткән сугыш бетүе турындагы хәбәрдә килеп ирешә улга. 13 яшьтән эшкә куштылар. Утауга. Бөтен авылның бала чагасы утауга чыгабыз, утайбыз. Аннан олы хатыннар да ияреп, олы хатыннарга ияреп утадык. Аннан Кол урагы белән уракка да куштылар шул бала чагаларны. Кол урагы белән уракка кушканнар я жирак басу өндәндерешкә барып тоташкан безнең Татария урманы юк бит инде, башкорт урманы. Шул урман буенда барып тоташкан басудайык. Бардык та курай җиләгенә кирдек тә киттек. Әзрәк кирип чыгайык дип кенә. Сугыштан соң 1949 елда Рәшидә фермага эшкә килә. Бирдә сыер сава башлый. Уңган кыз монда да тырышып күңелен биреп эшли. Ул вакыттагы сыер савучыларның авыр хезмәте булуга карамастан, үз эшен бик яратып башкара ул. Нәтиҗәдә зур уңышларга ирешкән өчен аны Мәскәүгә авыл хуҗалыгы күргәзмәсенә җибәрәләр. 9 май. Әйдә балакаем, тигезне утыртып бизрәйек тә, керәм мин өйгә үстүрәмен, әткәй кайда хәзер. Менә шулай әйтеп, әткәйнең кайтуын без дә көттек. Юк, булмады. Кайтмады. Рәшидә Гыйльмулла кызы Хәлилова бүген улы Зәниф килене Гөлнур тәрбиясендә гомер итә. Һәр көнен изге матур дугалар белән башлап җибәрә. 7 оныгы һәм 6 оныкчыгы өчен кадерле дәвани, килен кияүләр өчен хөрмәтле әни булып яши. 93 яшь ваклауына карамастан, бүген дә җитез хәрәкәтле, көр күңелле ул. Беренче көннән үк әнкәй дип әйтәм инде 33 ел була инде өйләнешкәне безгә 33 ел белән менә әнкәй белән 33 белән ел бергә тормыйбыз инде. Монда менә үй салып чыкканнан бирле әнкәй бездә торсын инде дип үзебезгә алып килдек. Аллага шөкер, әйбәт кенә яшәп ятабыз. Ярдәм итә, киткәнчә үз кулыннан килгәнчә ярдәм итә. Оныкларны ярата бик, оныкчыкларны бигрәк тә ярата. Бер каяда мен фиткә җөргәнем юк димени тылайым хәзер. Ул совет белән председатель нитәләр инде хәзер. Синең урынга кем дибәрәк? Син бит инде алдыңгы. Диләр инде. Алайда шуган көнне бер марҗакы белән киттек Москвага. Авылдан Шаллыга кадәр грузовой машина белән илтеп куйдылар да. Шуннан ни белән Казаннан Шаллыдан пароходка утырып, пароходтан Казанга җитеп, аннан ары Казаннан Москвага поезд белән барып, җидек кич гостиницага кунып, авыл хуҗалыгы күргәзмәсен күреп кайттым. Илебез күгендә яңадан сугыш утлары кагылмасын иде. Бүгенге һәм киләчәк буын сугыш елларының авырлыгын һәм нинди куркыныч булуын хөрмәтле ветераннарыбыз, тылда илебез өчен көрәшкән абый-апаларыбызның истәлекләреннән генә белеп үссеннәр. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.